Хайырлы күн, Татарстан, саулар місіз, хөрмәтле телевизор караучылар. Барчагызга да матур көннәр теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Тур эфир студиясында мин Айзилә Батырханова. Бүген 1 октябрь, Өлкәннәр көне. Өлкәннәр көнен үткәрүне 1947 елда Япониядә яшәүче Масао Кадаваки исемле авыл башлыгы тәкъдим итә. Күз, уңыш җыеп алынган, нигәле өлкәннәргә бәйрәм ясамаска ди ул. Олы буын вәкилләренә бәйрәм ясау идеясын Япониянең башка җирләрендә дә хуплыйлар. 1982 елда Австрия башкаласы Венада беренче Бөтендөнья ассамблеясы уза. Утырышта өлкәннәрнең тормыш яшәешенә кагылышлы проблемаларны чишү юллары эзләнә. 1990 елның 14 декабрендә Берләшкән Милләтләр оешмасы Өлкәннәр көнен 1 октябрьдә бәйрәм итүне имзалый. Тапшыруыбызны ихлас теләкләрдән башлыйсы килә. Хөрмәтле өлкәннәр, ветераннар, сезне игелеклелек һәм тирән ихтирам хөрмәт чагылышы булган Өлкәннәр көне белән ихлас котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Сезгә сәламәтлек һәм иминлек, озын гомер телибез. Тормышта рәхим шәфкатьлелек сезне бер кайчан да ташламасын. Көч-куәтегез озакка җитсен. Без сезнең йөрәгегез мәңге яшь булып калуына, көчле рухыгызга сокланабыз. Иң мөһим мирасыгыз, тормыш тәҗрибәгезне безнең белән бүлешүегез өчен зур рәхмәт. Яшьләргә сезнең акыллы киңәшләр, яклавыгыз бик кирәк. Ә өлкәннәр турында кайгырту көзнең бер көнендә генә түгел, көндәлек ихтыяҗга әверелсен иде. Мәхәббәт яшьләрдә диләр, булавыл һәр кемдә. Мәхәббәтсез яшәп булмый, олыгайган көннәрдә дә. Картая мине соң йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек җүләрлек, җырларда җырланса да. Картая яшьлек җүләрлек, җырларда җырланса да.
Укыган дәүрдә генә кеше яшь булып кала бирә ди борынгы фикер иясе, фәлсәфәче Конфуций. Күптән түгел Россия Пенсионерлар союзы җәмгыяте оештырган 3нче буын университетына 2020-2021 уку елына тыңлаучыларны кабул итү кампаниясе тәмамланды. Өлкән буын вәкилләре психология нигезләрен, дин тарихын, татар һәм алман телен, бакча төзекләндерү курсларын, икътисад һәм хокук, финанс белемен үзләштерә ала. Татар теле дәресләренә йөрергә теләк белдерүчеләр аеруча күп. Сәбәбен киләсе видеоязмадан карап белербез. Татар теле дәресләре халкыбызның гимнына әверелгән туган телдән башлана. Күңелнең иң нечкә кылларын тибрәтә алырлык бу милли көй аудиториядә басып торучы өлкәннәрнең күңелендә татарлыкны уята. Парт артында утыручы өлкән буын студентларының яшьлек еллары чит җирләрдә, Урта Азия илләрендә үткән. Һәм менә еллар узгач, гомер көзе җиткәч, ата-баба туган нигезенә кайтып, тормыш коргач, алар татар телен өйрәнергә ниятләгәннәр. Оныкларыбызга татар телен өйрәтәсе, үзебезнең туган телдә иркенләп аралашасы килә диялар бер тавыштан. Мен 10 ел Кировта эшләдем. Аннан соң Казанга кайттым. Хәзер мен әдәби татар телен укыйм. Өйрәнәм, чөнки минем анаклар бар. Анаклар белән мин татар теле белән сөйләшәм. Татар телендә сөйләшәм. Рәхмәт бик зур. Мин Үзбекистандан килдем. Хәзер мин Казанда яшим. Мин Бикшак, бу Казань, бик матур шәһәр. Мин килдем Казанга, Урта Азиядан, Республика Таджикистаннан. Татарча белә идем, бытовой. Хәзер мин өйрәнәм әдәби татар телен. Внукларның татарча сөйләшәм. Руслар да бар монда, чуашлар, хәтта алман җиреннән килгән кешеләр бар, татарча өйрәнәләр. Әгәр дә шуның кадәр кеше татарча өйрәнергә килгән икән, димәк, Алла теләсә безнең телебез үлмәячәк. Ләкин ни өчен шуның кадәр күп? Чөнки башка җирдә татар теле бүлекләре ачылмый. Менә Худайга шөкер, хәзер мәчетләр каршында ачыла башлады бугай. Ләкин анда үзенә бер төрле бит инде. Үзегез беләсез. Анда күбрәк дингә ышанган, дингә нигезләнгән. Менә монда без теге русча әйткәндә светский образ изучения. Ел саен 3нче буын университетында татар телен өйрәнергә 90ннан артык кеше теләк белдерә. Быел санитар-эпидемиологик вәзгыятькә бәйле 3 төркем оештырылган. Һәр төркемдә 25 студент шөгыльләнә. Университетның тәртибе шул. Югары белемле булсыннар, чөнки инде бит өйрәнергә кирәк күп нәрсәне. Һәм тәртипле булсыннар. Чөнки, андый кешеләрнең бит инде тормыш тәҗрибәсе дә бик зур, шуңа күрә ул таләпләрне бөтенесе бик яхшы үтиләр. Ни өчен монда күп киләләр? Чөнки олы кешеләргә аралашу җитми. Алар бит үзләре генә өйдә нәрсә эшләп бетерсеннәр. Шуңа күрә менә шушында килгән кешеләр, мин үземнең факультет турында әйтә алам, алар бер гаилә кебек яшиләр. Тәҗрибәле мөгаллим 15 ел дәверендә 3нче буын университетында татар телен өйрәтүче Луиза Айтуганова дәресләрдә диалог төзүгә басым ясый. Бик күп китаплар укыганнан соң, без инде менә Флора Софиуллинаның менә шушы китабын сайладык. Анда бик җиңел бирелә һәм ул чит илдән килгән студентлар өчен эшләнгән. Өлкәннәр татар телен генә түгел, татар мәдәниятен дә өйрәнә. Казанның барлык музейларында булып чыктык дип хис кичерешләре белән уртаклаштылар. Менә бу көннәрдә Тукай Кырлайына барып кайттык. Бик әйбәт булды, анда үзгәрешләр күп. Шуның белән ошый, җырлыйбыз, кайчак биебез, аралашабыз. Өлкәннәргә иң беренче чиратта аралашу кирәк. Биредә алар дуслашалар, яшьлекләрен искә төшерәләр. Без укып кына калмыйбыз.
Җырлыйбыз да, биебез дә, кичәләр үткәрәбез. Анда менә шушы рольләр аша татарчаны өйрәнәбез. Россия Пенсионерлар союзы җәмгыяте оештырган 3-нче буын университетына ирекле тыңлаучы буларак язылырга теләүчеләр экранда күрсәтелгән телефон номерларына шалтырата ала. ел бу юбилейларга бай. Николай Фешин исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы да быел үзенең 125 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бер гасырлык тарихы булган белем йорты нинди үзгәрешләр кичергән? Алдагы сюжетта. Заманы шартларына яраклашып, Казан үзәгендә берсеннән-берсе калку йортлар төзелә. Бары ул гына дөнья шаукымыннан бераз читләшеп, саклык белән 125 еллык тарих битен ача. Без дә Дахи Фешин кебек киндердә үз имзабызны калдырачакбыз дигән өмет бу яшьләрне Казан сынлы сәнгать училищесына алып кергән. Менә ул бүгенгенең тарих белән очрашуы. Бинадагы рух, буяу исләре барысы да 19-нчы гасырдагы кебек. 1895 елның 9 сентябрендә Казан губернасы земствосы һәм Казан шәһәр думасының үтенеч язуы нигезендә бер төркем сәнгатькә гашык яшьләр тарафыннан Казанда сынлы сәнгать мәктәбе ачыла. Башлыча ул шәһәрнең Зурлецкой урамында София Вагнер исемендәге хосусый хатын-кыз гимназиясында урнаша. Архитектор Карл Мюфке тарафыннан мәктәп өчен яңа бина салына. Ул Казанның Грузинская урамында, хәзер исә Карл Маркс урамында урнаша. 1917 еллардагы революция җилләре сәнгать мәктәбенә дә шактый үзгәрешләр кертә. Моның нәтиҗәсе буларак халык мәгърифәте комиссариаты карары белән сынлы сәнгать мәктәбе Казан дәүләт сынлы сәнгать остаханәсенә әйләнә. Соңрак исә аның исеме югары сынлы сәнгать техник мастерскойына үзгәртелә. Уку йортында рәсем, скульптура, архитектура һәм графика факультетлары ачыла. Бары тик 1935 елда гына Татар сынлы сәнгать техникумыннан Казан сынлы сәнгать училищесы барлыкка килә. Шушы дәвер эчендә уку йорты Идел буенда сәнгать белеме бирү үзәгенә әверелде. Училище сынлы сәнгать осталарын, рәссамнар, дизайнерлар, скульпторлар, декоратив гамәли сәнгать осталары әзерли. Без ел сайын сәнгать белеме буенча конкурслар, конференциялар әзерлибез. Шулай ук без сәнгать белемче буенча конкурслар, конференциялар үткәрәбез. Шулай ук без төрле дәрәҗәдәге шәһәрнең проектларда да актив катнашабыз. Мөгаллимнәрнең һәм студентларның эшләре бөтен Россия һәм халыкара күргәзмәләрдә, конкурсларда катнаша. Бездә бик сәләтле һәм белемле укытучылар эшли. Алар күбесе училищены тәмамлап, Мәскәү, Санкт-Петербург институтларда укуны бетереп, Казанга кире кайталар һәм бүгенге көндә безнең училищеда укыталар. Уку йортының дәрәҗәсе турында әлбәттә аны тәмамлаган укучыларның уңышлары сөйли. Казан сынлы сәнгать училищесы дөнья күләменә танылган талантлы рәссамнарны бүләк итә. Сынчы Бакый Урманчы, Харис Якупов, Лутфулла Фәттахов, Василий Тимофеев, Байназар Әлминов. Сугыштан соң әйдәп баручы педагоглар ил күләмендә танылган дистәләгән рәссамнарны әзерли. Алар бүгенге көндә Татарстан рәссамнарының иҗади берлеге әгъзалары. Безнең чорда әле революциядән соң белем алган профессорларның укучылары укыта торган еллар иде. Ягъни Борис Иванович Майоров, Татьяна Михайловна Юдиналар, олы яшьтәге укытучылар иде. Алар әлбәттә аларның тәҗрибәсе һәм сәнгатьне аңлавы бик төптән иде һәм бик тирән иде. Аларның әлбәттә укыткан менә хәзер әйтәләр бит онлайн укыту яки иде. Аны иде өйрәнеп булмый. Ул фақат менә шушы бергә коллективта бер-беренә карап, бер-береннән өйрәнеп, бер-беренең фикерен тыңлап, шулай гына мөмкин. Хәзерге чорда менә 90-нчы еллардан алып училищеның үз программасы булдырылды. Ягъни системалы рәвештә монда укырга кергән
абитуриентлар, алар 4 ел эчендә сәнгатьнең нәрсә икәнен аңлыйлар, сәнгатьнең төрле ысулларына өйрәнәләр һәм мен аның системалы булуын әйтеп узар идем аерым. Нәкъ системалы. Шуңа күрә менә шушы югарылыкны дәвам итеп, аны үстереп, киләчәккә киләсе буыннарга тапшырырга иде. Чөнки бүген сәләтле укытучы укытырга мөмкин, иртәгә ул китергә мөмкин. Программа ул һәр вакытта бар. Әгәр дә яңа укытучылар килеп, аларның кулларында шушы программа булса, алар шул программа ярдәмендә үзләре дә шушы укытучылыкның эзлексезлеген тәэмин итә алалар. Николай Фешин исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы быел да 4 белгечлек буенча уңышлы гына студентлар кабул иткән. Елдагыча рәсем бүлегендә укырга теләүчеләр күбрәк. Дәресләр әнә шулай тирән тынлыкта, тулаем иҗади атмосферада уза. У нас 4 специальности. Это специальность живопись, самая популярная, самая старейшая. Очень много выпускников, и в том числе Николай Иванович Фешин вот учился на этой специальности. Затем у нас есть специальность дизайн. Инде алда әйтелгәнчә, биредә 4 белгечлек бар. Рәсем иң танылганы, иң борынгысы. Шул исәптән Николай Фешин да әлеге белгечлектә укыган. Дизайн белгечлеге элегрәк, ягъни 20нче гасырның уртасына кадәр бизәүче бүлеге дип йөртелгән. Әле тагын сынчыларны әзерли торган бүлек тә бар. Ул Казан сәнгать мәктәбе заманнарында ук эшләгән. 2000 елда училищеда декоратив гамәли сәнгать бүлеге ачыла. Әле эшли башлаган заманнарда бу бүлектә керамикадан сәнгать әсәрләре булдырсалар, хәзер исә күн эшләнмәләр ясыйлар. Укучыларда сайланган һөнәргә мәхәббәт уяту өчен иң элек син үзең чын күңелдән үз эшеңне яратырга тиеш. Айгөл Садриева яшь укытучы. Тарихи уку йортында яраткан эшем белән шөгыльләнү мине бәхетле итә ди ул. Я очень счастлива быть здесь. Молодых преподавателей здесь, хороших специалистов принимают. Училище җитәкчелеге яхшы белгечләрне күреп ала белә. Әгәр кешедә үҗәтлек бар икән, һичшиксез, ул үзенең сайланган юлында зур уңышларга ирешә ала. Мин биредә укытуым белән горурланам һәм киләчәктә дә яраткан уку йортымның чәчәк атуын телим. Без работы точно не останешься. Выпускники очень востребованы вот в сфере и современного дизайна, да, вот и дизайнерские фирмы, и рекламные агентства, и какие-то фирмы, которые занимаются вот типографической деятельностью, и организацией выставочного пространства, мастерские декоративно-прикладного искусства, мастерские скульптуры. Вот это все, чем занимаются наши выпускники, да. И большая часть современного союза художников Татарстана это тоже выпускники училища. И немаловажно то, что и педагоги. Безнең уку йортын тәмамлаучылар бөтен җирдә кирәк. Алар дизайн оешмаларында, типографияләрдә, күргәзмә залларында да, остаханәләрдә дә эшли. Татарстан рәссамнарының иҗади берлегендә күбесенчә безнең уку йортын тәмамлаган студентлар. Училище педагоглары да үзебезнекеләр. Безнең укучылар параллель рәвештә педагогик белем дә алалар бит. Бу бик яхшы күрсәткеч. Димәк, училище традицияләре өзелми, буыннан буынга тапшырыла. 1973 елда ЮНЕСКО халыкара оешмасы 1 октябрьне халыкара музыка көне, музыка укытучылары бәйрәме дип игълан итә. Музыка сәнгатьнең иң көчле, иң зур кодрәткә ия тармагы. Ул безнең тормышыбызны һәр вакыт тулыландырып тора. 1 октябрьне музыка көне дип игълан итү СССР дәүләте гражданы, бөек рус композиторы, пианист һәм танылган җәмәгать эшлеклесе, үткән гасырның 40нчы елларындагы танылган музыканты, сәнгать фәннәре докторы Дмитрий Дмитриевич Шостакович исеме белән бәйле. Музыка безгә яшәргә, эшләргә көч бирә, матурлыкны күрергә өйрәтә, дус, тату яшәтә. Музыка безне яхшырак, акыллырак, мәрхәмәтлерәк итә. Менә шундый күтәренке ноктада бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Алтын көздә җылы сүзләрне ешрак әйтик. Өлкәннәргә һәр вакыт игътибарлы булыйк. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.